sabırsızlar tamukta. Sabır birsin özü Allah. Yırakına ömrünü, yakın dipil ulemini. Seherlerde zikir eytip, şınıktırdım küngelimni. Ey tuğanlar bilesizmi, minim halinin ağırlığın. Peygamberler sabır etken, sabır etip ecir algan. Ma agna anhu maluhu ve ma kasab. Cezâen bimâ kânû kiramin beraratin. Kiramin beraratin. Играем, гол. Счет 3-2. Молодец. Еще. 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 Молодец. Biz şuşa Yardım Meşitinde kurmuşlar bilen, naşar kuruluşlar bilen, kişiler bilen iş alıp barabız. Alarga indi İslam dini negizlerini, Arap tili harflerini öğretemiz. Bulsa hem indi niyeti, bulsa indi öğrenirge, Arap harfine hem İslam negizlerini bütün kişi öğrene ala indi. Bunda hikmet indi kişinin tırışlığında görünürge tiyiş indi. Allah'a şükür. Mine indi bizge indi mine şu kişiler kelip, alar indi alarның şunday tilekleri var hem de öğrenirge. Mine Allah'a şükür indi alarga qarab siyinesin. Hem indi elbette Allah Teala alarga jеңілlik bersin. Şunday центр бар икәнне ишетеп, менә анда шакырдылар мине. Шулай итеп, башта мин әйтәм, һеч нәрсә әйтәсеннәр мине, кем өйрәтсен дип бик шикләнә торыйм. Elhamdülillah менә шикләнә торып, барыбер килеп җиттем, 10 ел үтә инде. Килгәнемә, менә Мәликә ханым мине каршы алды. Намаз укырга өйрәтте, elhamdülillah. Брайша Коръан укырга өйрәтте Мәликә ханым. Менә шул ханым булмаса, менә нәрсә булыр иде мине шул суқка шикелле йөрим инде динсез булып. Әйе, менә мин нәрсә шушы центрны русча әйтмешлек точка пора дип әйтә алам. Сукырлар өчен, үзем өчен примерно точно шул точка пора. Төпле урын дип әйтеп булам. Әйе. Без инде гарипләр булгачыннан бик особо туганнарга да кирәк түгел, беркемгә дә кирәк түгел. Менә шушында без семья кебек гөрләп яшибез. Бер-беребезне аңлап, һәрберебезнең хәлен белеп, хәзер мин үзем ярдәм итәм. Барсына да итә алам. Күптәннән беләм инде мин шундай ярдәм мәчете бар икән. Киләсе килде инде монда күңел тартты. Башта курыктым инде, переживала, то что мәйтәм, кабул итәрләр микән, юк микән дип шуннан килгән монда уже ачык йөз белән каршы алдылар. Ну, общество, минем общество бар дәүләкәндә инде. Шул общество слепых шуннан сорадым да инде, мин әйтәм, юллап бирегез әле. Алар юллап бирделәр инде. Начар күрү минем тумыштан инде. 10 айлык чакта беренче операция эшләгәннәр, 6 рат операция эшләделәр. Шуннан инде өйдә генә тордым инде, мине инәй бер куәдә җибәрмәде инде. Хөкүмәткә бирмәде инде, укырга, спецшколага бирмәде. Өйдә генә тордым инде, бер галим дә ала алмадым инде, монда шуңа туры килдем инде монда.